Тәбриклеу өчен сүз Әгерҗе муниципаль районы башлыгы Азат Рөстәм улы Валиевка бирелә. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар, хезмәттәшләр, дуслар. Менә безнең Татарстан президенты ярдәме белән бүген Биектауда заманча итеп төзелгән яңа мәдәният йортны ачабыз. Аллага шөкер. Безнең президентка Рөстәм Нургалиевичка рәхмәтебезне белдерәбез. Бу аның бүләге безгә, сезгә бик кирәк объект менә шундый килеп чыкты. Аллага шөкер. Заманча төзелгән клуб балкып тора, мәдәният үзәге. Без моны бик күптәннән көттек. Ничә еллар көттек без моны. Без рәхмәтебезне җиткерәбез. Аларга исәнлек, саулык, сәламәтлек, алга таба да бергә матур иттереп эшләргә насыйп булсын. Шулай ук рәхмәт әйтәсе килә. Монда тырышып эшләгән стройгигант хезмәткәрләренә, аларның эшчеләренә, аларның җитәкчесенә, шулай ук аңа Тигран Саркизовичка рәхмәт җиткерәбез. Безнең анда благодарственное письмо миңа тапшырам хәзер шуны укып бетәргә рөхсәт итегез. Уважаемый Тигран Саркизович, от жителей села Биектова и от себя лично выражаю вам слова искренней благодарности за благотворное сотрудничество в строительстве и вот в эксплуатацию сельского клуба в селе Биектова, художественного поселения Аграрского муниципального района Республики Татарстан. Желаю вам крепкого здоровья, благополучия, процветания, удачи во всех начинаниях. Бәйрәм концертын тәкъдим итәбез. Рәхим итеп карагыз. И дарила березовой кадушке, она сучила пряжу, она ткала холсты, ковала ледяные, да над речками мосты. Biz sanayız